Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гүлназ Гизатуллина, исәмсез бүгенге программада. Эшкә йөргән кебек йөриләр. Волонтерлар яңа материалдан йетмә, үрә, гуманитар йөк җыя һәм артка чигенергә җыенмыйлар. Активист хатын-кызларны ниләр илһамландыра? Исерек килеш руль артына утырга яратучыларга карата инспекторлар һәрчак уяу. Кайсысы өстенрәк, таныклыксыз, акчасыз, машинасыз калума, әллә исереп машинада җилдерүме? Безнекеләрне бел, яшь программистлар виртуаль чынбарлык булдыруда көрәшә. Россиядә һөнәри осталык буенча яңа бәйге башланды. Маск-Сити Әлмәт төркеме волонтерлары хәзер спонбонттан маскировка йетмәләре үрә. Узган елның ноябрендә алар бу эшне үзләштереп, хәрбиләргә саклану чаралары ясый башлаган иде. 5 ай вакыт эчендә ниләр үзгәргән? Шәһәр паркы кафесындагы мини-штаб ничек эшли? Луганск балалар йорты активистларга ни өчен рәхмәт белдергән һәм волонтерларны ниләр илһамландыра? Алдагы материалда. 15 ноября началось плетение первой сети, а сейчас, на сегодняшний день, сеть номер 117. Это только в штабе «Ассоль». 22 елның ноябрендә урнаштырылган агач каркаста 100дән артык йетмә үрелгән. Ул вакытта халык алып килгән тукмаларны кулланганнар. Үзләре дә яңа шөгыльне өйрәнгәннәр, башкаларга да йетмә үрегә ярдәм иткәннәр. Күптән түгел Ассоль кафесындагы штаб волонтерлары спанбондка күчте. Материал бакчачылыктан сугыш кырларына юнәлдерелде. Аны бакчачылар уңышны саклау өчен куллана. Хәзер алар солдатларны да дошман күзәтүеннән саклый. 300 метрлы зур төргәктән тар сызымнар кисәләр, кул осталары исә тукманы шелтәргә үреп куя. Күптән түгел волонтерларга ашыгыч заказ биргәннәр. Алсу һава торышына да карамастан штабка эшкә килгән активистлар командасына рәхмәт белдерә. Беренче көннән үк аның буш торганы булмаган. Аларга гуманитар йөк җыюда өстәлгән, февраль аенда солдатларга тепловизорлар узатканнар. Беренче тапкыр кирәк-яракларны, уенчыкларны Луганск балалар йортына илтеп тапшырганнар. Шушы көннәрдә балалар өчен йөкнең икенче партиясын узатканнар. Җавап итеп Луганскидан волонтерларга рәхмәт хаты килгән. Ул сугышчыларның фотосы белән бергә штабтагы стенада үз урынын алган. Бер вакыт волонтерлар Катюша җыры астында йетмәләр үргән. Хәзер шул исемдәге персонаж активистларның символы булып санала. У нас здесь тематика такая, я шила вот как бы в военной форме со знаком отличия. И вот это символ того, что у нас здесь вяжутся для снайперов костюмы. Волонтерларның күбесе шәһәр паркы хезмәткәрләре. Аларның ике хезмәттәше хәзерге вакытта махсус хәрби зонада, аларның исән кайтуларын теләп, армый-талмый эшли алар. Флажок Победы. 9 мая – это наш святой праздник. Мы надеемся, что так же, как и 9 мая 1945 года мы победили фашизм, также мы победим нацизм. Төркемнең үз логотипы барлыкка килгән, йетмәләр белән уратып алынган җир, аны тотып торучы сугышчы һәм волонтер куллары. Ассольда җыелган барлык гуманитар йөк төрле тарафларга, кар госпитальләренә, солдатлар урнашкан төбәкләргә һәм гражданнарга озатылган. Эш моның белән генә тукталмый, волонтерлар көнен-төнен ялгап эшли. Азык-төлек, урын-җир әйберләре, киемнәр, дарулар кирәк. Тулы мәгълүмат активистларның Telegram каналында урнаштырылган. Аңа күчү өчен QR-кодны сез экраннарда күрәсез. Мошенниклык очраклары көч кулланып кылынган җинаятләрне көн тәртибеннән кысрыклап чыгарган. Бу хакта Әлмәт хокук саклау органнары җиткерә. 10 ел элек машина урлау һәм талау иң популяр җинаятлар булса, хәзер исә җәмгыятьнең һәр өлкәсенә барлык төрдәге мошенниклык очраклары үтеп керде. Авыр һәм аеруча авыр җинаятләр бер каяда китмәгән, әмма талау һәм үтерү кебек җинаятләрне, наркотиклар тарату, ришвәтчелек һәм банк счетларыннан акча урлау алыштырган. Райондагы хәл торышын журналистлар Әлмәт полиция начальника белән матбугат конференциясында тикшерде. К сожалению, через 3 дня его задержали уже в Бугульме на таком же преступлении. И на сегодняшний день он задержан. Сүз мошенниклар һәм аларның ярдәмчеләре турында бара. Март аенда гына да Әлмәт полициясе 8 балык булмаган курьерны тоткарлый. Өчесе җинаять бизнесына кергәнче үк аның белән таныш булган. Соңгысы республиканың 2 районында берничә җинаятьтә гаепләнә. Яшьләр җинаятьчелеге хәзер башка юнәлеш алган. Алар наркотикларны төргәкләргә сала, тарата, аферистларга ярдәм итә. Әлмәттә иң киң таралган җинаятьләрне кыргылдарлар кыла. Шул исәптән авыр һәм аеруча авырларында. Шулай ук наркотиклар таратуда киң таралган. Чагыштыру өчен соңгы 2 айда полиция хезмәткәрләре 2 үтерү, 1 талау, сәламәтлеккә зыян китерүнең 4 очрагын теркәгән һәм 100дән артык алдау очраклары исәпләнә.
Кадрлар кытлыгы җинаятләрне ачу вакытында турыдан-туры тәэсир итә. Хәзер Ичке эшләр министрлыгының Әлмәт бүлегенә 69 кеше кирәк. Ел башыннан хокук саклау органнары 441 җинаять теркәгән, шуларның 164-е тикшерелгән. Хайваннарга карата мәрхәмәтсезлек күрсәтү турындагы эшләрне тикшерүдә кыенлыклар бар. Мошенниклар белән нәтиҗәлерәк көрәшү өчен хокук саклау органнары иске ысулларга мөрәҗәгать итәргә уйлый. Бу атнадан полиция хезмәткәрләре гражданнарның фатирлары буйлап йөри һәм хезмәт коллективларында җыелышлар уздыра башлады. Исерек машина йөртүче гаебе белән ел башыннан Әлмәттә бер юл транспорт һәлакәте теркәлгән. 2 кеше зыян күргән. Узган ел ЮХИДИ статистикасы буенча фаҗигаләр саны 15 булган. Аларда 5 кеше һәлак булган һәм 18 кеше төрле тән җәрәхәтләре алган. Автоинспекторлар һәрчак уяу, гыйнвардан башлап юл патруль службасы экипажларына 120 исерек машина йөртүче эләккән. Водителю грозит штраф в размере 30 тысяч рублей или лишением права управления транспортными средствами от 1,5 до 2 лет. Әлеге штрафлар исерек машина йөртүчеләргә кагыла. Эшче руль артына утырырга яратучылар саны кимеми. Март аенда автоинспекторлар 120 кешене тоткарлаган. Узган елның мартында алар саны 112 булган. Хокук бузучыларга барлыгы 3 миллион 600 мең сумлык штраф язылган. В текущем году на территории Альметьевского района Агымдагы елда Әлмәт районында исерек машина йөртүчеләр гаебе белән бер юл транспорт һәлакәте теркәлде. 2 кеше тән җәрәхәтләре алды. Беренче тапкырдан аңламаган һәм гамәлне кабатлаганнар судка чакырыла. Административ хокук бузу шул рәвешле җинаяткә үрелә. 23 елда шәһәр судында бу юнәлештә 20 эш каралган. Ел башыннан аларга 100 мең сумлык штраф салынган, машиналары да конфискацияләнгән. Бүгенге көндә 7 граждан машинасыз калган. ЮХИДИ статистикасы буенча Әлмәтләр арасында еш очрый торган хокук бузу ул куркынычсызлык кайышын эләктермәү. Икенче урында җәяүлеләр, лидерлар өчен светофорның кызыл төсенә чыгарга яратучылар били. Язгы боз ястык канлыгы булса да ышанмады халык. Һава температурасы күтәрелү сәбәпле коткаручылар сулыклардагы бозның ышанычсыз булуы турында искәртәм. Юка бозга керүчеләр өчен штраф та каралган. Адилә Борханова дәвам итә. Коткару хезмәте язгы бозга керүнең куркыныч булуы хакында кисәтә. Хәзерге бозда чана-чаңга хәтта йөрергә дә ярамый ди коткаручылар. Бигрәк тә бозлык үзенә җәлеп иткән бала чаганы тыярга кирәк. Язгы бозның куркыныч булуын янәдән искә төшереп тиешле хезмәтләр профилактик эш алып бара. Усилена работа, ежедневная профилактика вдоль. Зей сусаклагычы район һәм шәһәрдәге сулыкларда көн саен профилактик чаралары уза. Балыкчылар, балалар белән сөйләшүләр алып барыла. Как и в большей части с детьми. Карамалы паркындагы кичкенә сулыкларда боз күзгә күренеп кими. Зей сусаклагычы да 30%-ка ачылырга өлгергән. Калынлыгы 7 сантиметрдан түбән булган бозга чыгарга ярамый. Бу закон белән беркетелгән. Әгәр кеше кагыйдә бозса, аңа 2000 сум күләмдә административ штраф салына. Боз өстендә үзләре генә йөрүче балык булмаган балаларның әти-әниләре җаваплылыкка тартыла. Без сопровождения взрослых. Өлкәннәрдән башка сулыклар янында йөрү тыела. Моның өчен 300 сумнан 1000 сумга кадәр административ җәза каралган. 300 рублей до 1000 рублей. МЧС хезмәткәрләре сусаклагычтагы һәм Карамалы паркындагы боз торышын даими тикшереп торалар. Әмма коткаручылар һәр бозга керүчене исәпкә алып бетерә алмый. Ышанычсыз бозда иминлек турында барыннан да бигрәк һәркем үзе уйларга тиеш. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Волтскиллсны квалификация столыгы буенча профессионаллар чемпионаты алыштырдым. Аның төбәк итамы Әлмәттә уздым. Кванториум балалар технопаркы базасында яшь программистлар үзләренең осталыкларын күрсәттем. Аларның биремнәрне ничек үтәүләрен безнең иҗат төркемендә күзәтте. Сможешь сделать меню? И в конце вот меню. То есть экраны вот такие вот. Паузу будем реализовывать. Меню, экран һәм пауза. Яшь программистлар смартфон өчен кушымтаның визуаль һәм техник өлешен уйлый. Аны мәктәп укучылары 4 сәгать эчендә булдырырга тиеш. Квалификация столыгы буенча чемпионатның республика этабы үз районнарында сайлап алу турын узган өлкән сыйныф укучыларын җыйдым. Алар арасында тәҗрибәле катнашучылар да бар. Тимур 2нче тапкыр виртуаль һәм тулыландырылган чынбарлык булдыруда ярыша. Узган юлы бөтен Россия этабына үтеп, анда 4нче урынны алган. Алдан әзерлек этабын узган укучылардан 2 кешедән торган 5 команда булдырылган. Берсе 3D модельләр һәм текстурлар белән шөгыльләнә, икенчесе программалау кодын ясый. Чемпионат динамик үсештә булган компьютер дөньясындагы ихтыяҗларга җавап буларак барлыкка килгән. Төп максат белгечләрне табу һәм үстерү. IT дөньядан үзенең беренче тәкъдимен 19 яшьлек Дмитрий Суворов та алган. Политехника техникумы студенты электә чемпионатларда катнашкан. Ул үзенең белемнәрен раслап, югары сыйныф укучылары өчен педагог һәм остаз була алган.
Чемпионат профессионаллар игидisi астында уза. Ул Россиядан кеткен WorldSkills һөнәри осталык конкурсын алыштыра. Төбәк этабында 14-18 яшьлек укучылар катнаша. Аларның иң яхшылары бөтен Россия этабында Татарстан исеменнән чыгыш ясаячак бер командага берләштереләчәк. Зәй районы Аксар авылы халкы үз рассамы Сөйнеш Галимов белән чын-чынлап горурлана ала. Лаеклы ялдагы укытучы күңел чөнкелегенә бирелми, киресенчә икенче сулыш алып рәсемнәр ясый, үз йортында картиналар галереясы да булдырган. Рәссам белән Хәдилә Бурханова аралашып кайтты. Аксар авылында яшәүче Сөйнеш Галимованың йортында һәр бүлмә үзе ясаган картиналар белән бизәлгән. Сөйнеш ханым белеме буенча педагог. 33 ел Аксар мәктәбендә математика, биология укыта. Шулай ук укучыларны рәсем ясау нечкәлекләренә дә өйрәтә. Лаеклы ялга чыккач кына ныклап картиналар ясауга алына. Эшләр күп булганлыктан рәсемгә бик игътибар бирелмәде тирәнтенендә. Барыбер хыялымда утырып, онытылып рәсем ясыйсым килгән. Пенсияга чыкканнан соң инде менә бу телекне инде тормышка ашыру максатыннан үзем интернеттан рәсемнәр карап, туктале ясый башлыйм әле, ясап карыйм әле дигән уй белән ясый башладым инде. Рәссамның иҗат галереясында натюрморт, пейзажны да күрергә мөмкин. Берсендә сусыл җимешләр, икенче якта табигатьнең гүзәл мизгелләре сурәтләнгән. Махсус онлайн дәресләрдә укып осталыгын да арттыра ул. Мен бу картина төне буе ясадым. Өлгөрим дип, чөнки бу картинаның дәресен миңа бирделәр. Бушка, акчасыз, ясап кар әле, ясый алырсыз микән, ошар микән дип. Останың эшләр сандыгында 100-гә якын иҗат җимеше саклана. Күпчелек картиналары майлы буяулар белән ясалган. Ә палитрасында барысы җиде буяу. Шуларны үзара кушып төсләрне уйната. Һәрберсендә кабатланмас осталык, күңел җылысы сизелә. Рәсем матур килеп чыксын өчен аны оста итеп ясау гына аз. Иң мөһиме йөрәк җылысын салып, эшне яратып башкару мөһим ди ул. Сөйнеш Галимованы бигрәк тә көзге табигать илһамландыра. Көз көне бит инде бакча эшләре күп, авыл җирендә бит инде. Менә сентябрь ахырларында минем уже менә шушында күңелдә ясыйсы килә торган уяна менә ниндер кисточка алып, нәрсәдә ясыйсы килә башлый инде. Көзен кышкы кичләрдә иҗат белән мавыкса, җәй көне Сөйнеш Галимованың бакчасы гөлчәчәккә күмелә. Хәзер исә тәрәзә төпләре тутырып үсентеләр тәрбияли. Адилә Бирханов, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән сау булагыз.